Эфирден алқылар вақты студияда Олсын Риева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Яңғын сөндіру бұрышы өтәлді. Қамы Исмағилді яңғын сөндіру құтқару эстафет созды. Команда үшін 1 секунд, 2 секунд алып келерге мүмкінлік бар. Дүнияны көркем итәсін кесе, мұңа бір нәрседе қымашаулай алмай. Ознақайлы ишік алдында моторлық тудыра. Бұл өтпейтен опыт бала. Ебір үсіп кетемі, нешік боламы, шыны бәлеке боласыман ұтыртып, қарап үстірге керек. Заманча сәнғат үрнәкләре. Әлмәт картиналар галереясында яңа күргәзмә. Örneğimde sizin rəssamların var, kazanlıklar da var, bütün Respublika boyunca yılğanlar bitalar. Şu ayetleri işlerge tırışabız. Оғымдағы елінің 7 ойында Татарстан Республикасында 1755 юл транспорт хәлекеті болған, онда 163 кіші хәлек болған, 2138 кіші түрлі дәрежедегі тән жарақатлар алған. Бұл хақта Дәулет автоинспекциясы һәм масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре катнашында узган конференциясында билгеле булды. Әлмәт районы юлларындагы вазгыять хакында Олсы Ахмаджанов дәвам итә. Быйыл Әлмәт районы территориясында аварияларда зыян күрүчеләрнең соны узган елның шул вакыт аралыгы белән чагыштырганда кимрәк, ди белгечләр. Шулай да соннар уйланырга мәҗбүр итә. 7 ай эчендә 55 юл транспорт хәрәкәте булган. Аларда 5 кеше үлгән, 63 кеше имгәнгән. Узган ел белән чагыштырганда юл транспорт хәрәкәтләре соны шул ук дәрәҗәдә калган. Үлүчеләр 3 кешегә, имгәнүләр алучылар 6 кешегә кимегән, ди полиция капитаны Айнур Хөснетдинов. По-прежнему негативно складывается ситуация. Балалар юл транспорт травматизмы белән хәл әле дә тискәре. 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 12 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Аларда 9 бала имгәнгән. Былтыргы белән чагыштырганда авариялар саны 3 очракка арткан. Яраланучылар саны үзгәрмәгән. По сравнению с ППГ количество ДТП увеличилось на 3 происшествия, число раненых не изменилось. Республика статистикасына килгәндә балалар катнашында килеп чыккан юл транспорт хәрәкәтләре быел 271 тапкыр булган. Анда 7 бала үлгән, 291 төрле җәрәхәтләр алган. Узган елның шул чор белән чагыштырма анализ үсешнең борчулы динамикасын күрсәтә. Айнур Айратович матбугат конференциясында юлларда аварияларның еш очрый торган сәбәпләрен атады. Бу каршы як полосага чыгу, исерек хәлдә машина йөртү, туктап торган транспорт чараларына бәрелү, машина йөртүчеләрнең хезмәт һәм ял итү режимын үтәмәве. Шулай ук ул үлемгә китергән айрым аварияларга тукталды. Аларның куркыныч кадрлары һәм видеолары белән бүлеште. 30 июля в Тукаевском районе 46-летний водитель, управляя автомобилем «Шевроле» в состоянии алкогольного опьянения, совершил наезд на дорожное ограждение и опрокинулся. В результате дорожно-транспортного происшествия 62-летний пассажир от полученных травм скончался на месте. Сам водитель получил травмы. Очрашу ахырында Айнур Хөснетдинов тагын бер кат шуны искәртеп үтте. Машина йөртүче үзе өчен дә, машинага утырткан һәрбер кеше иминлеге өчен дә җаваплы. Олсы Ахмаджанов, Рамил Базартинов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Иң чыдамлы һәм тәҗрибәле хезмәткәрләр Татнефть төркеменең штаттан тыш янгынга каршы формированиеләре арасында беренчелеккә җыелды. Ярышлар Камы Исмәгыйль укыту тренировка полигонында узды. 33 команда, 130дан артык катнашучы янгын сөндерү коткару эстафетасының 4 этабын узып һәм теоретик әзерлек күрсәтеп, чираттагы тапкыр үзләренең югары профессиональлекләрен исбатлады. В каждом билете 20 вопросов, 20 граф. Выбираете ответ, который кажется вам правильным. Ярыш программасына янгынга каршы эшчәнлек теориясе белемнәрен тикшерү һәм 4 этаптан торган янгын коткару эстафетасын узу кертелгән иде. Компания уделяет огромное внимание
развитию знаний, Компания үз навыков. эшчеләренең белемнәрен һәм күнекмәләрен үстерүгә зур игътибар бирә. Алар эш урыннарында да, гадәти көнкүреш тормышында да кирәк булырга мөмкин. Без катнашчыларның һәркайсы үзендә иптәшлек, җаваплылык хисе артуын һәм киләчәктә менә шу сыйфатларны үстерү зарарлыгы хисен кичерүен телибез. Чувство товарищества, чувство ответственности и необходимость развивать в себе в дальнейшем все вот эти качества. Стартта пистолет тавышы яңгырый һәм беренче этапта катнашучы противогаз кияргә һәм эстафетаны икенче катнашчыга тапшырганчы үз юлы буйлап 100 метр йөгерергә ашыга. Важны все этапы, нет, не выделяю самого важного. Конечно, мандраж, спортивный интерес, дух настроен только на победу, как и все тут. Эстафета таягы булып янгын сүндерү күпшәсе хезмәт итә. Аны беренче катнашчы икенчесенә тапшыра һәм икенче этап башлана. Биредә бурыч янгын сүндерү җиңеннән су агымы белән мишень ролен уйнаган баскетбол тубын бәреп төшерү. Җәлил нефть-газ чыгару идарәсе командасында иң чыдам һәм җаваплы хезмәткәрләр җыела. Илһам Рөстәмов 6 ел идарәнең данын яклауда катнаша. Ярышларда беренче чиратта командада бердәмлек һәм бер-береңә ярдәм итү мөһим ди. Бу юлы аларның вакыты 1 минут 25 секунд. Вакытны яхшырак та күрсәтә ала идек дип ассызыклый. Үзем белән бик канәгать түгел. Әзрәк хурлыйм. Команда өчен 1 секунд, 2 секунд алып килергә мөмкинлек бар. Вот. Но бу ярыш, стресс, волнение присутствует. Шуңа күрә как есть. Өченче этапта катнашчыларга күбрәк спорт күнекмәләрен күрсәтергә кирәк булды. Алар өчен бум һәм койма әзерләнгән иде. Ләкин яңгыр яву сәбәпле бумны алар өстеннән чыкмадылар, бары тик кырдан үтеп йөгереп киттеләр, койманы инде өстеннән сикереп үтәргә кирәк булды. Финал этабы катнашчының янгын сүндергеч белән савытта янучы сыйкылыкны сүндерүдән гыйбарәт иде. Яну процессын тулаем бетергән чакта гына бу этап үтелгән итеп санала. Әгәр катнашучы киткәннән соң янгын янә кабынса, аңа кире кайтып сүндереп бетерергә кирәк иде. Быстро, жарко, очень жарко. Старались опередить, но с первого раза потушить не получилось. Пришлось возвращаться. А так ребята молодцы, все сделали правильно. Нәтиҗә ясаганда судьялар этапны узу вакытын һәм аны үтәү сыйфатын бәяләделәр. Беренче урынга Альметьевнефть командасы лаек булды. Башка темаларга. Җәйге айларда үзең яшәгән ишек алдын тәртиптә тоту бик мөһим. Әмінә Азнакайның Ленин урамы 40-нчы йортта яшәүче Рафаэль Зиннуров гаиләсе белән бергәләп күп катлы йорт алдында чын мәгънәсендә матурлык тудырган. Монда чәчәкләр, табигый үсемлекләр белән янәшә кызыклы яңа идеяләр дә чынга аша. Бизәлгән ишек алдына кемдер сокланып карый, кемдер идея авторына рәхмәтләрен җиткерә. Рафаэль Зиннуров беренче территориаль иҗтимагый үзидарәдә яшәүче фанат. Үзе дә тормыш иптәше дә гади хезмәткәрләр. Бу ишек алдында инде 16 ел гомер итәләр. Гаиләдә 4 бала тәрбиялиләр. Әйтте инде, әйдә башлыйбыз дип. Я уж поддержала его. Какие-то идеи я тоже сама подавала ему. Теге камышлар утырткан җирендә аистлар белән бергә инде. Озеро, типа озеро сделали инде. Ну, в ближайшем мана жираф тип нитергә иде инде, потому что домофоннан карыйсың, әйтәм, бу жирафка охшаган. Мондагы матурлык чыннан да игътибарны җәлеп итә. Тере чәчәкләр дә, ясалганнары да бар да үз урынында, сәгате дә төгәл вакытны күрсәтә. Шүп түгәргә чыгабыз, тиз генә ашыгасың, карарга сәгать юк хәзер. Менә шушында карыйбыз гел шаккаткыч, рәхмәт укыйбыз бөтенебездә. Чәчәк орлыкларында төрле атрибутларны да барысында үз хисабына заказ белән кайтарта Рафаэль. Мин күбрәк шундай әйберләр заказы итәм. Яңа төрле әйберләр. Питомниктан, яңа төрләр. Потому что бу бит инде опыт була. Әйбер үсеп китәме, ничек буламы, менә шуны бәләкәй бала сыман утыртып
карап үстерергә кирәк. Үзләре утырта, шубын да утый, өйдән ташып суын да сибә. Бу эштә балалар да ярдәм итә. Біз сажать помогали тоже. Су себебіз. Мен 5-ші этаждан рейкадан су ташим. Шубыты біз. Мина ашарда белочкалар, стенд, деревья, все, которые мы сажали. Күршедә яшәүче апаларның фикерен дә тыңладык. Матур җирдә яшәүе дә рәхәт диялар. Аллаға шөкер, карап торучылар бар. Аллаға шөкер. Чәчәкләр утырталар. Хәтта менә шушы әбиебез шуннан су күтәреп төшеп, шул үзе утырткан чәчәкләргә су сибеп йөри. Әйебезнең санатория шушы. Рафаэль, золотой кеше булды җитәләр арасында. Үзе дәртләре дата күңеле хуш алып эшләйде шуларны. Кишен чыккач, үзенә бер матур дип сөенә апалар. Кеше үз бәхетен үзе тудыра диләр, матурлыкны да шулай. Рафаэль Зиннуров үзе яшәгән ишек алдына менә шулай 7 норат агачы да утыртып куелган. Бик тиздән алар үсеп җитәрләр һәм биредә яшәүчеләргә шатлык өләшерләр. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә гадәти булмаган чәчәк тавышы лабораториясе узды. Катнашчылар шәһәрне яңаша, исләр һәм авызлар аша кабул итәргә өйрәнде. Оештыручылар барлык теләүчеләргә вакытлыча мөхитне тикшерүчеләр булырга тәкъдим итте. Игътибар үзәгендә гадәттә сизелмичә кала торган нәрсәләр, шәһәр исә һәм аны тутырган тавышлар булды. Лаборатория барышын без дә күреп кайттык. Я потрогал, и что это мне напомнило? Может, ничего. Показалось. Вот слово «показалось» — это важное слово для творчества. Лаборатория хореограф Нурбек Батулланың кереш пластик тренингыннан башланды. Эксперт хәтта шәһәр үзәгендә дә дистәләгән төрле исләрне тоярга мөмкин һәм аларның күбесе экологияның торышы турында сөйли икәнен ассызыклады. Ис һәм тавышның безнең хәлгә һәм тирәлекне кабул итүгә ничек йогынты ясау турында сөйләде. Аннары практика өлеше башланды. Катнашчылар безне көн саен чылгап алган хуш исләрне һәм тавышларны аера белергә өйрәнде. Ябык күзләр белән кешеләр иснәп карады, тыңлады. Бу предмет нәрсә белән ассоциацияләнә икәнен тоярга тырышты. Минемчә, менә иҗатның, сәнгатьнең нигезе ул кабул итә белү. Әгәр дә кеше кабул итә белми икән бу тормышның исләрен, тәмнәрен, тойгыларын, ул инде иҗатка итә алмыйдыр. Чөнки иҗат итәр өчен башта кабул итәргә кирәк. Бу тормышны, бу биналарны, табигатьне, кешеләрне. Бүгенге ыгы-зыгы тормышта күп кеше үзенең ичке тавышына игътибар итеп, әкрен генә темпта яшәүнең ни икәнен оныта. Шуңа мондый очрашулар аеруча файдалы ди Альбина Нургалиева. Лабораториягә килгәндә дә җәй көне сайраучы кошларны да тыңларга вакыт юк икәнен аңлап килдем дип уртаклаша. Минем өчен ачыш, мәсәлән, мен бер тартма таптым, картон тартма, һәм аны төрле яклап тотып караганда, аның бер ягы шома, икенче ягы кытыршы, уртасында шундый бер ара бар икәнен, дер бушлык бар икәнен аңладым. Минем өчен шундый ачыш булды. Төп вакыйга шәһәр урамнары буйлап тикшерү сәфәре. Аның барышында Әлмәтнең тавыш портретын тыңладылар һәм махсус җайланмага яздырдылар. Ул хәтта берничә урам эчендә дә акустик ландшафтның никадәр төрле була алуын күрсәтте. Безнең үзебез белән микрофон бар. Һәм без Әлмәтнең тавышларын яздырабыз. Алар төрле, белмим, менә шәһәр тавышы, машиналар тавышы, паркка кергән вакыттан да мәйданчыкта балалар өчен шундый музыкаль уенчыклар бар, анда белмим, шишмә тавышы, су тавышы анда. Мондый лабораторияләр безнең шәһәр белән ничек хезмәттәшлек итүебезне аңларга һәм аның экологиясе турында уйланырга ярдәм итә. Исләр һәм авазлар мөһим сыйфатының мөһим индикаторлар дип белгечләр. Кайдадыр күбрәк агачлар кирәк, кайдадыр машиналар әзрәк йөри, кайдадыр шау-шудан ял итү өчен тыныч эскәмияләр өстәүдә җитәр иде. Оештыручылар мондый очрашуларны даими үткәрергә планлаштыра. Шәһәрне ишетергә һәм тоярга өйрәнгән саен ул уңайлырак һәм экологиялерәк була ала диялар. Лабораторияның нәтиҗәсе булып музыкаль композиция һәм хуш исләр китапханәсе булачак. Аны ноябрь башында узачак Аваздаш фестивалендә тәкъдим итәчәкләр.
Әлмәт картиналар галереясында игілік формуласы исеме астында күргәзмә ачылды. Авторлары Россия рәссамнар берлегенең төбәк бүлеге, Татарстан рәссамнар берлеге. Экспозиция тамашачыларны 2024 елның заманча сәнгать үрнәкләре белән танышырга чакыра. Шулай итеп, республикабыз рәссамнары билгеләнгән чорга иҗади нәтиҗә ясаячак. Күргәзмәне беренче күрүчеләр арасында Рәдифә Номанова да булып кайтты. Россия рәссамнар берлегенең Татарстандагы төбәк бүлеге бүген 190лап рәссамны берләштерә. Алар арасында республиканың көньяк-көнчыгышында иҗат итүче осталар да шактый. Күргәзмәдә кылкаләм осталарының узган ел дәверендә дөньяга килгән хезмәтләре урын алган. Хисап күргәзмәләре бик әһәмиятле. Ул бит бөтен теге кеше алдында чыгып кеше арасында тору сабантайга чыккан күк бит. Ул безнең өчен бик әһәмиятле. Ул үзенең эшеңне менә контексте бүтән рәссамнар арасында карарга кирәк. Шуңа күрә менә монда сезнең рәссамнары бар, казанлыклар да бар, бүтән республика буенча җыелганнар бит алар. Шулай итеп эшләргә тырышабыз. Рәсем сәнгате осталардан моторлыкны күрә беленүдә, аларны бер-берләрен кабатламас итеп төшерүне дә, шуңа өстәп жанр һәм техника үзенчәлекләре үтәлүен дә таләп итә ди белгечләр. Кешенең эштән әзерлеге була эшне эшләргә. Бер бәләкәй генә эш белән ярты ел иза чыгарга мөмкин. Берсе бара зур эш гүжләп килеп керде, теге җырланган җыр кебек. Күлмәк кенә йыртылмасын шул күкрәк кергәндә. Экспозициянең иң мөһим өлеше яшь рәссамнарның эшләре. Илебезнең реалистик сәнгате традицияләрен дәвам итеп, Татарстан рәссамнарының хәзерге буыны үзенең иҗади планнарын традицияләргә нигезләнгән, безнең заманга туры килә торган һәм киләчәккә юнәлтелгән заманча әсәрләр иҗат итү белән бәйли. Каждая выставка – это подарок всем горожанам. Һәр күргәзмә безнең өчен дә, рәссамнар өчен дә зур бүләк. Рәссамнар галереясыз, галерея рәссамнарсыз була алмый. Игелек формуласы исеме астында бу күргәзмә чыннан да игелекле бүләк сыман. Аның эчендә төрле техника, төрле жанрларда иҗат ителгән хезмәтләрне күрергә була. Дружная семья, и это подарок действительно очень добрый, потому что формула добра, так называется эта выставка, членов Союза художников нашей республики. И это добро излучает работы, которые представлены, а работы очень разные, как видовые, так и по жанру, стилистически. Күргәзмә ачылу барышында төбәгебездә иҗат итүче рәссамнарга Россия рәссамнар берлегенең бүләкләре дә тапшырылды. Кылкаләм осталары өчен бу тәҗрибә уртаклашырга аерым күркәм бер сәбәп булды дисәк тә урынлы булыр. Рәсем сәнгатен сөючеләр исә замандашларыбызның иҗатлары белән ай дәвамында таныша алачак. Игелек формуласы исемле экспозицияны Әлмәт картиналар галереясына 30 августка кадәр килеп карарга мөмкин булачак. Рәдифә Нугманова, Алик Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.